Hürmetli vatandaşlar, кадерлі қонақтар, уважаемые соотечественники, дорогие гости. Бейік Тұқайыбыздың туына 135 жыл тулуға бағышлап, түрки қардашларыбыз, илебіз түбәклері ғалимнары қатнашында зурлап үткәрілуші бүгінгі фәнни жиын ғаят көркәм көрініш. Барығызға да мұның үшін зор рахмет. Бұл жиын Ғабдулла Тұқай ижатының өзі яшәгән ғасыр қысаларынан шығып, һәр дайым киләчәккә үрләп баруын дәлилләп тора. Демәк, Тұқай һәр вакыт янәшә бездә, безнең белән. Бу яктан без бәхетле буын кешеләре. Без бу дөньяны сабый чактан ук Тұқай шигырьләре аркылы күреп, белеп, ул язганча кабул итеп үстек. Яшьләй тырышырга кирәклеге, эш беткәч кенә уйнарга яравы һәм башка үгет насихат күңелләребезгә Тұқай аша үзеннән үзе сеңеп барган. Ул шулай тоела. Минем үземнең гомер буе Тұқайга мөхиббән булуым да шуннан киләдер мөгаен. Хәтерлим, без укырга дип беренче тапкыр Казанга Тұқайыбыз әйткәнчә, "Эй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан" дип барып кирдек. Монда хикмәт, мәгърифәт һәм монда гырфан, монда нур дип тырышып билимгә, мәдәнияткә, сәнгатькә тартылдык. Дахи Тұқайыбыз үз язмышы бик ачы булгангамы, дөньяны бик иртә һәм бик тирән аңлаган. Шуңа күрә дә киләчәктә милләт каршында килеп туачак хәл иткеч сорауларга җавапларны да алдан әзерләп куйган кебек тоела. Сүз дә юк. Моны аңлар өчен тормыш тәҗрибәсе кирәк. 20нче гасырның 90нчы еллары башындагы сәяси давылларны сез белгәнчә искә төшереп үтик. Алардан исән имин генә түгел, уңга сулга тайпылмыйча, шыныгып, көчәеп чыгуыбызда да Тұқайның роле зур дип саныйм. Ул чорда майданнарда гына түгел, рәсми трибуналардан фикерләрен кыю җиткерә белгән зирәк язучы шагыйрьләребезгә, галимнәребезгә без бик зур рәхмәтлебез. Алар Тұқайга ияреп, рус җирендә без әсәрле, излебез, тарихында бер дә тапсыз көзгебез дип белдерделәр. Милләтләр арасына ши кагыра теләүчеләргә дә төгәл җавапны Абдулла Тұқай бирде. Һич бетәрме бу тарихи бергәлек, без туган бер җепкә бергә теркәлеп. Беренче татар конгрессында шыгырым тулы зур залда аягүрә басып, сөенечле күз яшьләрен яшермичә, "И туган тел, и матур тел" дип җырлавыбыз хәзер дә күз алдымда. Җир шары буйлап сибелеп яшәгән милләтебезне Тұқайның туган теле әнә шулай яңадан берләштереп куйды. Ә инде кара йөзләр безнең халыкны чит илләргә куалый башлагач, Тұқайыбызның түбәндәге юллары искә төште. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш бу җиргә безне Тәңребез гыйзза ва җәл. Ап-ачык бу бер җаваптыр, сүз дә түгел басмада. Если лучше вам, туда сами пожальте, господа. Аллаға шөкер, 21нче гасырга да Тұқай белән күчтек. 2010 елда Болгарны тергезү белән шөгыльләнә башлагач, Тұқай томнарын актарырга туры килде. Һәм өметебез акланды. 2014 елда Болгар тарихи археология комплексы ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы исемлегенә керде. Ул чакта ЮНЕСКОның генерал директоры Ирина Бокова сертификат тапшыру өчен Татарстанга махсус килде. Бөек Тұқайыбыз әлеге истәлекле вакыйганы алдан күргән шикелле, 110 ел элек булай дип язып калдырган. Дөньяда болгарлар әле дә бар икәнне шансыннар. Якты бәхетебезгә көнләшсен һәм үзләре дә омтылсыннар. Татарларның бөеклеге, даны 8 кат күкләргә китсен. Мәңге һәр вакыт бу милләтне Ходаем бәхетле итсен. Бу шигъри юлларны үзебезгә без Фатиха дип тә, васият дип тә, насихат дип тә кабул итәргә тиешбез. Шунысы да бик мөһим. Ғабдулла Тұқайның 100 еллыгы ЮНЕСКОның халыкара һәм бөтен дөнья бәйрәмнәре календарына кертелгән.
1986 ел ЮНЕСКО карары белән Габдулла Тукай елы дип игълан ителде. Миңа күп кенә илләрдә булырга туры килде. Андагы халыкларның гореф-гадәтләрен, милли геройларын, әкияти сыннарын күрергә туры килде. Үземнең инде гадәтем шундый, күрәм дә, уйлана, эзли башлыйм андый чакларда. Бездә шуларга тең көчле һәм тәэсирле образлар бармысың? Әник булмас. Шүрәлебез бар бит. Сәнгатьтә, әдәбиятта шүрәле бик популяр зат. Фәрит Яруллинның дөньялар кичкән шүрәле балетыгына да ни тора бит. Бакый Урманчы һәм башка күренекле рәссамнар әсәрләреннән дә шүрәле безгә карап тора. Аны балалар да сөйкемле шүрәле дип ясыйлар. Җыеп кына әйткәндә, Тукай иҗаты милләтебезне саклау һәм киләчәккә җиткерү юлында мәдәният, сәнгать, әдәбият әһелләренә генә түгел, һәр кайсыбызга бетмәс, төкәнмәс илһам шишмәсе булып тора. Һәм иманым камил. Ул киләчәк гасырга да ирешәчәк. Гомумән, бөек шагыйребез иҗаты вакыт сынавын үтеп, бүген дә заманча яңгырый. Моның нигезендә беренче чиратта Тукай иҗатының халыкчан булуы ята. Шуңа күрә аның шигырьләре 20нче йөз башында ук бөтен төрки дөньяга таралды. Һәм ул тугандаш халыкларның үз шагыйренә әйләнде. Бу нисбәттән конференциянең Габдулла Тукай 20-21 гасырлар мәдәни киңлегендә дип аталуы да тирән мәгънәгә ия. Чөнки шагыйрь иҗаты инде күптән милли чикләрне үтеп, төрки халыкларының мәдәнияте үсешенә көчле йогынты ясап килә. Бу мәртәбәле фәнни мәҗлескә Азәрбайҗан, Казакстан, Төркия, Үзбәкстан илләреннән һәм Россиянең Махачкала, Симферополь, Мәскәү, Казан, Уфа, Саранск, Чаллы, Алабуга шәһәрләреннән күренекле белгечләр катнашуы шагыйрь иҗаты белән кызыксынуның көчәя баруын, кардәш халыкларның аны күп яклап өйрәнүен күрсәтә. Әлеге конференция Тукай шәхесен һәм иҗатын гуманитар фәннәрдә академик дәрәҗәдә өйрәнү, шагыйрь тудырган әдәби һәм мәдәни мирасны дөнья күләм таныту юнәлешендә нәтиҗәле адым булыр дип ышанам. Шулай булачак та ул. Конференциягә катнашучы хөрмәтле кунакларыбызны, Тукай иҗатын өйрәнүче, таратучы галимнәребезне, әдипләребезне, тәрҗемәчеләребезне барыбызны да олы юбилей тантанасы белән тәбрик итәм. Сезгә саулык, сәламәтлек һәм яңа иҗади уңышлар телим. Бергә булыйк, бердәм булыйк.